Син хәтерлисеңме соң, елгы белән дискотекалар ясап яткан? Шул бер бандадагы җегетләр бит инде без. Син хәзер генә ул тәртипле булып елмаеп торасың. Исәнмесез, хөрмәтле райондашлар. Беренчедән, Илсөягә зур рәхмәт әйтәсе килә. Шушы матур концертларны куеп торган өчен безгә яңадан килде. Һәм Илсөя, син туган көнең белән тәбрик итәм. Ну, без февральскийлар, үзең беләсең, нормальныйлар әзрәк. Мин сиңа багышлап бер матур гына үземнең шигырьне укып китәсе килә. Бергә уйнап үскән идек, без авыл балалары. Чибәр матур кызлары да, ут кебек малайлары. Бакчага да бергә йөрдек шул агач биналарга. Рәхмәт Фатыйма, Чәчкә һәм башка апаларга. Мәктәпкә дә бер-бер артлы белем алырга киттек. Укытучы апаларны мәңге хәтергә керттек. Анфиса, Гөлүсә, Гөлия, Фәридә һәм башкалар, безгә рус теленнән кергән Роза, Венера апалар. Укытучы абыйлар да аз булмады мәктәптә, Сагит абый, Рамил абый, әле булды Мәсгуть тә. Бөтенесен барлап китсәң, китап язырга була. Шуңа күрә ачуланмагыз, хәтерлибез барын да. Әле хәзер сүзем башка, Илсөябез турында. Хыялланып йөрде озак зур сәхнәдә булырга. Бала чактан җырлый иде, ак күлмәкләрен киеп, мин үскәчтен артист булам, җырчы буламын диеп. Булды тәки, җырчы булды, хыялы чынга ашты. Үзе генә белә бары, ничек шулай тырышты. Авыр булмый, җиңел түгел ул артист тормышлары. Ничек кенә сынамады бу дөнья язмышлары. Бүген менә янә бездә Илсөябез концерты. Яңа гына булган иде, халык бары да чырты. Амин, шулай булсын диеп бер дога кылыйк әле. Концертларыңда бу халык ял итеп кайтсын әле. Син кайгырма, Илсөякәй, ат казанмаган диеп. Бирер Ходай, булыр язса, торсын тик заллар тулып. Ул исемнәр әллә ни түгел, кеше булу, кеше булу ихтимал. Халык артисты булып син тамашачың белән кал. Рәхмәт сиңа. Рилат! Удивил, удивил, Рилат! Рәхмәт бик зур Янкова. Зур рәхмәт сиңа.